Мин Назлыгөл. Бу чарада катнашырга Алман иленнән килдем. Минем исем Айгөл, мин Киров өлкәсеннән булам. Мин Айгөл, мин Самарадан. Минем исемем Гөлмәрьям. Бәйгедә мин Мәскәү өлкәсен тәкъдим итәм. Минем исемем Җамалетдинова Эльназ, мин Чуашстан Республикасыннан. Мин татар кызы булуым белән горурланам, чөнки инде мин иң беренче чиратта татар гаиләсендә туган. Испытываю, наверное, гордость, то, что я все-таки попала сюда. Вот, и благодарность родителям. Беренче горурланам татар дип туганыма. И горурланып торам шунда Аллаһ Тәала биргән әти белән әни үзенә. Минем өчен уңыш ул кешенең үзен бәхетле хис итү. Бу уңыш дип уйлыйм. Успех — это все то, что я проживаю сейчас. Бу әлбәттә микс эмоциялар дип әйтсәк тә дөрестер, чөнки бу бик дулкынлы, бик зур чара һәм дә барлык Алман диаспорасын күрсәтү, тәкъдим итү минем өчен бик зур миссия дип әйтер идем мин.